عن أبي سعيد الضحاك ابن قيس الفهري قال سمعت رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول إذا أتى الرجل القوم فقالوا مرحبا فمرحبا بك يوم يلقى ربه. Әби Сағид Ад-Дахак ибн Қайс хабар итә, ул Аллаһның илчесе саллаллаһу алейхи ва саллям былай дип әйткән сүзләрне ишетә. Әгәр берәр кеше, берәр кавымга килә икән, берәр кешеләр янына килә икән, әгәр бу кешеләр аны рәхим ит, мәрхәбән, рәхим ит дип каршы, сөенеп шулай итеп каршы алалар икән, бу кеше кыямәт көненә Раббысы янына кайткач та аңа шулай дип әйтәчәкләр. Мәрхәбән, рәхим ит дип. وإذا أتى الرجل القوم فقالوا له قحطا فقحطا له يوم القيامة. لكن أجر برر كشي برر قوم كليكن برر خلق يوم كليكن خنبو كشجع من أبو رحيم إتجان سوزن قبما قرشة قحطا رحيم إتجان سوزن قبما قرشة يعني رحيم إتمديان سوز رحيم إتما بوكشن كورسلر كلميكن رحيم إتما سينغابورن نشر بولسن تغز بولسن بزده من ده. Қақтан шулай ук, қақтанның мәгънәсе яңгырсыз, уңышсыз ниндер буш җир. Әгәр аңа шулай әйтәр икән, рәхим итнең капма каршына әйтәр икән, кыямәт көнендә дә бу кешегә нәкъ шундый сүзләр әйтеләчәк. Кыямәт көнендә бу кеше Раббысы янына кайткач, аңа нәкъ шундый сүзләр әйтеләчәк. Ничек аңларга бу хәдисне? Әгәр син кешеләр янына килгәндә, ниндер халыкка килгәндә сине сөенеп каршы алалар икән, син мәрхәбән, рәхим ит, без сине көтеп алдык, әйдә кил безгә дип каршы алынучы кешеләр арасыннан икән син. Димәк, сиңа кыямәт көндә нәкъ шулай дип әйтәләчәкләр. Ә инде киресенчә, сине кешеләр күрәселәре килми икән. Син килгәч, сине күршеләр кешеләр сөенеп каршы алмыйлар, сиңа рәхим ит дип әйтмиләр икән. Димәк, кыямәт көндә дә синең хәлең шундыйрак булачак. Димәк, кыямәт көндә дә синең хәлең шундыйрак булачак. Чөнки Пәйгамбәрбез саллаллаһу алейхи ва саллям әйтте нәрсәйдә? Әнтум шухадау фил ард диде. Чынлыкта сез диде, бу җирдә шаһидләр. Бу җирдә шаһидләр. Чөнки әгәр хакыйкатькә әйләнеп кайтсак, яхшы кеше килсә, аны бар кешеләр ничек каршы ала? Рәхим итеп каршы ала. Аңа сөенәләр. Начар кешене бер кеше дә күрәсе килми. Бер кеше дә күрәсе килми. Хәтта начар кеше килеп бер кая утыра икән, бу утырган җирдә кешеләр үзләрен яхшы итеп хис итмиләр. Алар үзләрен тыгыз хис итәләр. Аларның күңелләре ачылмый, алар хәтта сөйләшә алмыйлар. Шуңа күрә сине кешеләр яхшы итеп каршы алучы, кешеләргә синең белән рәхәт булучы кешеләрдән булырга кирәк. Кешеләрне сөендерүче кешеләрдән булырга кирәк. Сиңа килгәч бар кешеләр дә шатлансыннар. Кешеләргә җиңел бул, кешеләргә авырлык китермә. Кешеләргә булышырга кирәк. Ә инде киресенчә, кешеләр сине күрә алмаслык. Кешеләргә авырлык китерүче, кешеләрне азаплаучы андый кешеләрдән булырга кирәк түгел. Андый кешеләрдән булырга кирәк түгел. Дәвам итәбез.